وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак, күркәм динебезне өйрәткән, үзенең бөтен тормыш рәвеше белән безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөйкле пәйгамбәребезгә күңел төрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһының әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни әмерләрен тиешенчә үтәп, харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә үлүдән сакланыгыз дип Аллаһ Тәгалә безне кисәтте. Аллаһның бөек айы, изге Рамазан айы. Раббыбыз Аллаһ Әл-Кәрим, Әл-Җаввад, юмарт, күп бирүче. Ләкин Аллаһның шиксез юмартлыгы Рамазан айында тагын да күбрәк күренә. Тагын да без Аллаһның шиксез юмартлыгын шушы айда күрәбез. Карагыз, Аллаһ Тәгалә изге Рамазан айында безгә сөйкле пәйгамбәребезне бирде. Ул пәйгамбәрлекне кашан алды? Рамазан айында алды. Рамазан айында Аллаһ безгә бөек китабы Кур'анны бирде. Рамазан айында Аллаһ безгә күпме әҗр савап алырга сәбәп булган, гынахларыбыздан пакланырга сәбәп булган фарыз уразасын насип итте. Рамазан айында Аллаһ безне төнге кыямнарга җыя, безне гынах хаталарыбыздан пакландырадыр. Сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нинди юмарт иде. Ләкин сахабалар Рамазан айы җиткәч, аның юмартлыгы тагын да артканын күрделәр. Булай да юмарт иде. Тагын никадәр юмарт булып була инде. Ләкин юк, Рамазанда сөйкле пәйгамбәребезнең юмартлыгы тагын да арта иде. Ни өчен? Чөнки Аллаһның сиңа булган юмартлыгын алым дисәң, үзеңә дә юмарт булырга кирәк. Аллаһ юмарт, щедрый. Һәм Аллаһ юмарт булган кешеләрне ярата. Аллаһ сараннарны яратмый. Аллаһ кымсызларны яратмый. Һәм саран кеше Аллаһы Тәгалә бир дигән өлешне бирмичә, ул үземдә калдырам дип уйлый. Юк. Аллаһ Тәгалә аны башка юлга чыгара. Ләкин бәндә шушы саранлыгы, кымсызлыгы белән күпме бәрәкәт, күпме нигъмәттән үзен-үзе мәхрүм итә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның юмартлыгы бүтән яктан күренеп торды. Кемнеңдер тамагы аш иде, ул аңа ризык биреп ашатты. Кемдер юлда сусаган, суы юк, ул аңа суын биреп, аның шушы сусавын басты. Кемгәдер мал-мөлкәт кирәк иде, яшәренә акчасы юк иде, пәйгамбәребез аңа акчасын бирде. Кемнеңдер киеренә киеме юк иде, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аны алды да киендерде. Аннарысын бит юмартлык ул акча белән генә түгел. Кай вакыт кешегә синең акчаң түгел, матур итеп, елмайып, исәнләшә белсәң, ул аның күңелен акчага карыйда күбрәк күтәрә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте:
вы никогда не сможете объять людей своим имуществом. Всем не хватит. Но вы сможете объять их души все своим светлым лицом и благим нравом, деді. Әйе жамағат, бүтін кішіге ақшаң жетмейешек. Күлеш yüzің, матур итеп кіші білән исәнләшүең, бабайның хәл әхвалын сұрашалуың, менә бу бүтін кішіге жете тұрған байлық болып тұрады. Шуңа күрә пейғамбарыбызның юмартлығы бүтін яқтан көрінді. Мал мүлкәттә генә түгел, кемнеңдер күңеле төшкән иде. Қарады дағын, нишабаның күңеле төште, бүтін кіші таралды, ул қалды. Пейғамбарыбыз бүтін ішін ташлап шул кішіге барды. Ничек хәлләрен, нәрсә булды? Тегесенең әҗәт икән, башы шуңган әҗәткә ни йоклый алмый, ни ашый алмый, бөтенесе чыгалар, аңа киләләр, сорыйлар, әҗәтне бирә алмый, белмим нишләргә ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям, әйдә мин сиңа бер дуга өйрәтәм ди. Әйдә мин сиңа бер дуга өйрәтәм. Шушы дуганы укысаң ди, Аллаһ сиңа ачачак ди. Әҗәтләреңне түләячәксең ди. Ул җәмәгать башыңа хәсрәт төшкәч, дуганы да бик ихластан кыласың. Бик ихластан кыласың. Шуннан соң өйрәтте. Ничәдер көн үтте. Елмая, шатлана, килә, я Расулаллах ди, Аллаһ ди, бүтән юлны ачты ди. Теге мөмкинлек, бу мөмкинлек килеп чыкты ди. Бүтән әҗәтләремне капладым ди. Шулай иттереп, күңеле төшкәннең күңелен күтәрде. Кемгәдер киңәш кирәк. Әйе, ихлас хәленә кирип, аңа юлны күрсәтү кирәк. Кемдер гынахка чумган, аны туктатырга кирәк. Аны төзәтергә кирәк. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Ярдәм ит мәзлумгә дә, ярдәм ит залимгә дә ди. Мәзлум кем ул? Кимсетелгән, рәнҗетелгән кеше. Аңа ничек ярдәм итергә? Беләбез. Ярдәм ит, күңелен күтәр, башка төрле ярдәм күрсәт, якла, сакланы. Рәнҗетүчене Пәйгамбербез нәрсә диде? Залимгә дә ярдәм ит диде, рәнҗетүчегә дә. Сахабалар сорадылар: "Я Расулаллах, аңлашыла инде рәнҗетелгән кешегә ничек ярдәм итергә?" Рәнҗетүче кешегә ничек ярдәм итергәсең дигәч, туктат аны шул гынахасыннан диде. Насихат кыл, аңлат аңа. Ярдәм ит тукталырга, кемдер туктый алмыйдыр бәлки. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребезнең юмартлыгын бүтән яктан күреп тордылар. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям үзендә булганны кемгәдер биргәндә бер кашан да курыкмады, миңа бер нәрсә калмас дип. Бер кашан да курыкмады. Минеке бетәр, үземә калмас дип. Ул бер кашан да факирлектән курыкмады. Анас ибн Малик радиллаһу анһу әйтә, бу хадис Бухари, Муслимда килә. Аллаһның илчесе ди, кешеләрнең иң изгесе, иң хәерлесе иде. Иң юмарты иде һәм иң батыр иде ди. Аннан хәерлерәк, аннан юмартырак, аннан батыррак кеше минем күргәнем булмады ди. Һәм шулай ук Анас ибн Малик, шул ук сахаби, пәйгамбәребезнең йортында күп еллар хезмәт иткән әйтә. Кайбер кешеләр ди, ислам динен ди, дөньялары өчен кабул итәләр иде. Килде пәйгамбәребезгә шундый кешеләр, алар мөселман түгел иде. Ләкин пәйгамбәребез карады аларның хәлен. Аның хәле авыр. Гаиләсен тарта алмый. Аның кабиләсендә акча юк, мал юк, бер нәрсә, ризык юк. Кай вакыт җәмәгать пәйгамбәребез аларны утыртып, исламны кабул ит, менә Коръәндә шулай, менә шулай дип вагаз сөйләмәде. Чөнки аның хәле ул түгел иде. Акыл сатмады, кай вакыт ул аңа биреп кенә җибәрә иде. Ул биргәне вагаз булып китте. Шуңа күрә Анас ибн Малик әйтә, исламга килде кайбер кешеләр акча өчен ди. Ягъни мал өчен. Чөнки исламда аларга бирделәр, аларның күңелләрен күрделәр. Ләкин көндез шул малны алып китсә ди пәйгамбәребездән, яки кайсыдыр сахабадан, кичкә ул ихластан исламга килә иде. Бер көн эчендә ди исламның шушы матурлыгын күреп. Хәтта беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ике тау арасындагы сарык көтүен биреп җибәрде бер кабиләнең җитәкчесенә. Тегесе кайтканда ук кычкырды: "Исламны кабул итегез бөтенегез дә" диде. Мондый кеше юк диде. Бүтән кеше мондый кеше юк диде. Ул факирлектән курыкмый, бөтен нәрсәне бирде дә җибәрде. Шуңа күрә җәмәгать кемнеңдер күңелен кәсеп итүдә пәйгамбәребез акчада кулланган, юмартлыгын да кулланган. Ләкин кич җиткәнче ди,
ул ихластан исламга килә иде ди. Башта ихластан булмаса да. Бу Сахих Муслимда килә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, исламда садака мәсьәләсе, мал-мөлкәт мәсьәләсе моңа зур игътибар бирелә. Һәм мал, имущество, акча, байлык, ризык ул шул кадәр безнең нәфесебезгә якын, бер кемнең дә артык малы юк. Урыслар әйтәләр, лишних денег и детей не бывает диләр. Арабыздан беребезнең дә артык акчасы юк. Бүтән акча кадерле. Ул булмаганда гына кадер юган. Менә кеше уйлый, минем кесәмдә 1 миллион булса, неужели 100 меңен бирмәсен мин? Биререм ди. Килеп керә, бирәсе килми. Шуңа күрә акчаның бөтенебез беләбез кадерен. Ләкин менә шушы күңел нәфескә якын булган малны алып Аллаһ юлында бирү ни өчен садака дип атала? Садака гарәп телендә сидык сүзеннән алынган. Сидык тугрылык дигән сүз. Это правдивость. Сидык означает правдивость. И корень слова садака от этого слова правдивость. Абу Бакр ас-Сиддиq. Ни өчен пәйгамбәрбез Абу Бакрга шундый исем бирде? Чөнки нәрсә генә булса да Абу Бакр аңа шанды. Һәм аңа тугры калды. Калган бөтенесе ялганчы дип әйтсәләр дә Абу Бакр әйтте, ул дөресен әйтә диде. Шуңа күрә ул Сиддиq, правдивый булды. Менә кешенең һәр даим шушы нәфесеннән айырып Аллаһ ризалыгы өчен садака бирүе аның правдивость, аның күңеленең тугрылыгын күрсәтә. Шуңа күрә галимнәр садака шушы нәрсәне аңлата диделәр. Шуңа күрә һәрбер сүзнең аның хикмәте, аның мәгънәсе бар. Ләкин җәмәгать бүген гади садака турында түгел. Бүген айрым бер садака турында искә төшерәсем килә. Ул да булса садаканың иң зурысы. Моннан да зур садака була алмый. Ул да булса садаканың иң саваплысы, моннан да саваплы була алмый. Ул закат дигән әйбер. Ул садаканың бер төре, ул закат дип атала. Садака белән закатның айырмасы нәрсәдә? Икесе дә садака. Ләкин бар нәфил садакасы, бар фарыз садакасы. Нәфил белән фарызның айырмасы бик зур. Шуңа күрә гади садака белән закатның да Аллаһ каршында, шаригать каршында айырмасы җәмәгать бик зур. Һәм әһәмияте дә бик зур. Biz беләбез, намазларның бар нәфилләре, сүннәт намазлар, нәфил, духа, тахаҗуд, таравих намазлары, булар бөтенесе нәфил. Ләкин 1000 ракагат нәфил укысаң да, белә торып укымый калдырган 4 ракагат икендеңне ул кайтармый. Шуңа күрә үлчәүнең бер ягына фарыз куеп, икенче ягына нәфил куярга ярамый. Это не сопоставимые вещи, это несравнимые вещи. Фарыз ул башка. Хәтта менә без киләбез хәзер таравихка, субханалла, шатланып, хафизлар артында, бу мәчеттә, башка мәчетләрдә таравих укыйбыз, ләкин белегез, таравих алдыннан укылган 4 ракагат фарыз, моның әһәмияте 1000 миллион тапкырга күбрәк, чөнки бу фарыз. Аллаһы Тәгалә каршында беренче чиратта фарызлар тора. Аннан нәфилләр. Нәкъ шулай ураза белән. Рамазан уразасы. Нигә ул башка төрле? Чөнки ул фарыз ураза. Дүшәмбе, понедельник, отнаки, четверг, 13-15 төннәренең көндезләрендә ураза, Гарафа, Гашура, булар бик саваплы. Ләкин аларның бөтенесен бергә җыйсаң да, ул бер көн, ярты көн Рамазанның фарыз уразасына тормый. Чөнки фарыз это другой уровень. Аны чагыштырып булмый. Һәм Аллаһның ризалыгын алыр өчен башта фарызларны тәртипкә китерергә кирәк. Фарыздан соң нәфилләр. Шуңа күрә кемдер мин тахаҗудлар укыйм дип, иртәнге намазны калдыра, иләне калдыра, җомгага килми икән, ул хәерле бәндә була алмый. Ни өчен? Чөнки аның фарызларында проблема. Иң беренче фарыз. Шуның кебек, мөхтәрәм җәмәгать, закат ул фарыз садака. Әйе, ул бөтенебезгә тиеш түгел. Ләкин арабыздан закат кемгәдер тиеш икән, ул аны белергә тиеш.
Һәм ул аны белергә тиеш, ничек бирергә, күпме бирергә, нәрсәдән бирергә, кашан бирергә. Чөнки фарыз намазын укымыйча, нәфил укып йөргән кебек, каядыр садака биреп йөреп, ул фарыз закатын түләми икән, аңа Аллаһның ризалыгы юк. Шуңа күрә кайбер кардәшләр белән, кайбер абзыйлар белән сөйләшкәндә закат турында әйткәч, ул әйтә: "Хәзрәт, мин былай да садаканы күп бирәм" ди. Валлаһи, бу закат түгел. Мин былай да садаканы күп бирәм дигән сүз сине фарыздан азат итми. Фарыз ул салым, налог кебек. Син аны эшләмәсәң, син преступник, син җинаятчы. Каядыр нәрсәдер биреп йөргәннән генә булмый. Әйе, җомга сайын садака бирә икән ул. Кабул булсын, ләкин бу фарыз садака түгел, бу фарыз закат түгел. Закат аның үз тәртибе бар. Нәфилдә син хуҗа. Менә минем кисәмдә акчам бар икән, мин теләсә кайсыгызга барып бирә алам. Миннән 100 мәртәбә бай кеше утыра икән, мин аңа барып бирә алам. Мин хуҗа ул садаканың. Күпме телим, кемгә телим бирә алам. Корбан да шулай, кемгә телибез бирәбез. Иманлыга да, имансызга да. Ләкин закат, монда все по протоколу. Күпме тиеш. Син сайламыйсың аны, Аллаһ Тәгалә билгеләгән. Нәрсәләрдән закат бирелә, аны син билгеләмисең. Кая мин менә моннан бирим әле, моннан быел бирмим. Юк, ул синең эшең түгел. Это не твое дело. Аллаһ Тәгалә Коръәндә, пәйгамбәребез хәдисләрендә моны билгеләде. Нәрсә? Кемнәргә нәрсә тиеш? Кемнәргә тиеш? Мин менә моңа бирәм, моңа бирмим. Юк, Аллаһ Тәгалә билгеләгән, син аны кемнәргә бирергә тиеш? Кашан бирергә тиеш? Ничә күпме күләмдә? Шуңа күрә җәмәгать, бу уен нәрсә түгел. Һәм каядыр хәтта кемдер мәчет салырга мөмкин. Мәсәлән, әйтәм, мин быел мәчет салдым. Шуңа күрә мин закатны бирмим, дөрес түгел. Мәчет салу бик саваплы. Ләкин ул закат белән чагышмый. Закат ул фарыз. Мин быел таравихларга күп йөрдем, әзрәк фарызларны укымасам да була бит инде дигән кебек була ул. Алай булмый. Фарыз өстеннән төшми шуның кебек, кайдыр мәчет салдың, мәдрәсә салдың, ләкин шуннан соң да син закат тиешле икәнсең нисабың, син закатыңны бирмәсәң гынахлы буласың. Шуңа күрә җәмәгать беренче урында фарызларны тәртипкә китерергә кирәк. Аннары соң инде нәфилләр белән Аллаһның ризалыгын җыярга. Һәм Аллаһ Тәгалә закатны исламның 3нче баганасы иткән икән. Димәк, закатның әһәмияте бик зур. Кеше тормышында закатның әһәмияте зур, җәмгыять, обществоның тормышында, илнең, дәүләтнең тормышында. Әгәр дә Әбу Бәкр закат бирмәүчеләргә каршы сугыш игълан иткән икән, димәк, закатның урыны бик зур, һәм аның әһәмияте бик зур. Һәм закат, шушы фарыз садака, закат дип атала, чөнки ул кешене чистарта. Юзакки, ул кешене чистарта, паклый. Закатның мәгънәсе шул, заки диләр, чиста, пак. Тәүбә сүрәсенең 103 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Хуз мин амвалихим садака." Пәйгамбәребезгә әйтә, аларның малларыннан ал садаканы ди. Садака монда закат турында сүз бара. Ал дигән сүз ал, мәҗбүри. Чөнки бу закат турында сүз бара. Нәфил булса ал дип әйтмәс иде. Ал ди. Ни өчен? Тутахирукум ва тузаккихим бихади. Син ди, аларның шушы закатларын алып, Пәйгамбәрбез әлбәттә үзенә алмаган аны, мохтаҗларга, тиешле урынга, син аларны чистартасың ди. Ты очищаешь их, тузаккихим, син аларны күтәрәсең ди. Һәм алар өчен онытма ди, васалли алейхим ди. Алар өчен дуа кыл ди. Кемнәр ди? Шушы Аллаһ юлында үзләренең закатларын бирәләр ди. Аларның кадерен белергә кирәк. Аларга рәхмәтле булырга кирәк. Әгәр дә бер бай килеп мохтаҗга садака бирде икән, син тиеш бирергә, бар кит дип әйтергә тиеш түгел. Аллаһ разый булсын синнән, бай дип әйтергә тиеш. Аның сәүдәсе, аның эше бәрәкәтле булсын дип, гаделлек булырга тиеш, справедливость. Футболны бер воротага гына уйнарга ярамый, 2 ворота. Шуңа күрә закат бирүче закатын бирергә тиеш, ә бунсы аңа дуа кылып, аңа рәхмәтле булырга тиеш. Шуңа күрә васалли алейхим ди. Алар өчен дуа кылды. Инна салатака саканун лахум ди. Чөнки синең аларга булган дуаң ди, аларның күңелләренә рәхәтлек бирә ди. Бүтән уйлап карагыз, пәйгамбәрбез, пәйгамбәр булып, закат биргән кешегә дуа кылса, бу бүтән аның күңелен күтәрә, аңа рәхәт була. Шуңа күрә исламда рәхмәтлелек бар, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә
рәхмәтле булды. Валлаху самиғун галим диде, Аллах ишетүче һәм белүче диде. Зәкат чистарта дидек. Нәрсәдән? Ул безне авырулардан чистарта. Бөтенебездә кымсызлык бар, саранлык бар. Син аны биреп, үзеңнең кымсызлыгыңны давалыйсың. Үзеңнең саранлыгыңны давалыйсың. Зәкат чыгаручы шулай ук җәмәгать әлеге гыйбадәтен сөйнеп башкарырга тиеш. Опять зәкат. Тагын күп макшам китә шушы зәкатка. Бу дөрес түгел. Зәкат бирү Аллах сиңа биргән. Сиңа бирмәгән, а сиңа биргән. А сиңа биргән. Бүтән кешегә дә Аллах, карагыз, бүтәнебез дә фарыз намаз укый. Сау сәламәт кешеләр фарыз уразасы тота. А зәкатны бүтән кеше бирмәй. Карагыз, бу бит сиңа Аллах Тәгалә насип иткән икән зәкат бирергә. Димәк, син фарыз садакасын биреп күпме савап аласың? Күпме бәрәкәт аласың? Шуңа күрә зәкатыңны санаганнан соң мохтаҗларга биргәндә, ниндидер фондлар аша биргәндә, мәгез, тыгылыгыз, подавитесь, күземә күренмәгез дип бирсәң дөрес түгел. Шатланып бирергә кирәк. Әле ярый мохтаҗлар бар, зәкатыңны кемгә бирергә белмәссең, интегеп бирәсең. Шуңа күрә аны биргәндә дә шатланып, сөйнеп бирергә кирәк, чөнки син Аллаһның бөек фарыз гыйбадәтен, фарыз садакасын бирәсең. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә дигән? Ва ахсин кама ахсаналлаху илейк. Яхшылык кыл ди. Ничек Аллаһ сиңа яхшылык кылган кебек ди. Эшең бара бит. Зәкат бирерлек малың бар бит. Аллаһ сиңа бит яхшылык кылган, син дә яхшылык кыл ди. Син дә яхшылык кыл ди. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһның рәхмәте бу. Кемгә Аллаһ Тәгалә арабыздан зәкат бирергә, фарыз садакасын бирергә насип итте. Шулай ук зәкат кешене уттан котылдыра һәм җәннәтле итә. Абу Айюб әл-Ансари, бу Бухари, Муслимда бик шундый кызык, гыйбрәтле хадис килә. Бер вакыт пәйгамбәребез дөясенә атланган һәм дөясе белән бара. Аның юлын кисеп бер бәдәви чыга. Бәдәви дигән сүз, ул ниндидер ахмак, җүнсез дигән сүз түгел. Ул бедуин, шул гарәбе. Ул бөтен кагыйдәне белеп бетерми инде. Кай вакыт әзрәк кенә кай бер әдәп кысаларында белеп бетермәскә мөмкин. Ләкин моның ихласлыгы бар, бик каты беләсе килә, моның сорауы туган. Бу, я Расулаллах, саламу алейкум, туктале дип әйтеп тормый, юлына чыгып баса, һәм китмәсен өчен дөясенең авызлыгыннан тотып ала, уздечкасыннан тота. Пәйгамбәребез басып кала, нәрсә эшләргә белми. Шуннан соң әйтә: "Я Расулаллах", ди. "Ирәт әле миңа", ди. "Ничек җәннәткә керергә", ди. "Ничек җәһәннәмнән котылырга", ди. Бу акча сорага чыкмаган. Сорага чыккан нәрсәне, кая, ничек җәннәткә кирим, нәрсә мине җәннәткә кертә, һәм нәрсә мине җәһәннәмнән котылдыра, ди. "Ирәт әле", ди. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Бер Аллаһка гыйбадат кыл", ди. "Бер кемне дә аңа тиңдәш кылма", ди. "Ширик кылма", ди. "Намазыңны торгыз", ди. Беренчесе Аллаһка гына гыйбадат кыл, ширик кылма, ди. Икенчесе намазыңны торгыз, ди. Өченчесе зәкатыңны бир, ди. Зәкатыңны бир, ди. Дүртенчесе туганлык җепләреңне бәйлә, ди. Бәйлә туганлык җепләреңне. Һәм минем дөяне ычкындыр, ди. Җибәр минем дөямне, ди. Минем барасы җирем бар, ди. Шулай иттереп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кемне нәрсә җәннәткә кертә һәм нәрсә җәһәннәмнән котылдыра, шулар арасында бер Аллаһка гыйбадат, фарыз намазлар һәм фарыз садаканы да искә алды. Бу Бухари, Муслим риваятләрендә килә. Һәм җәмәгать, әйе мин булай да хәзрәт садаканы күп бирәм, әйе мин монда мәчет салам, монда тагын каядыр ярдәм итәм дип, зәкатны читтә калдыруның бәләсе нәрсәдә? Бәләсе шунда ки, җәмәгать, бу каядыр синең җомга садакасы белән, каядыр ниндидер стройкада ярдәм итү белән сине Аллаһның газабыннан котылдырмый, чөнки син зәкатыңны, налогыңны түләмәдең. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Кыямәт көнендә ди, дөньялыкта зәкатын бирми калдырган кешенең шушы зәкаты ди, акчасы йылан рәвешендә килер ди. Агулы йылан булып килер ди. Ул агулы йыланның күзләрендә ике кара тап булыр ди, куркыныч. Һәм ул аны менә булай иттереп урап алыр да, аның яңагыннан ябышыр ди, тешләре белән ди. Яңагыннан ябышыр ди, агулы йылан. Һәм әйтер ди: "Менә мин синең теге байлыгың", дип әйтер ди. Теге вакытта жәлләп калдырган идең бит.
Зәкәтеңне түләмәгән идеңме? Менә мин ул дип әйтер ди, һәм ябышыр яңагыннан ди. Шуннан соң Пәйгамбәребез Аллаһның Коръәннән аятын укый, Әл-Гимран сүрәсе 180. ولا تحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. Siz ди саранланып, кымсызланып, үзенең малын бирми калдырган кешенең бу аңа хайырлы дип уйлый күрмәгез ди. Ул бит инде уйлады, вот я сэкономил ди, 1/40 часть инде. Күптә түгел инде җәмәгать. Бер илнең налогында да андый әз налог юк, Аллаһ куйган. 40тан бер өлеше генә. Ләкин нәрсә? Аллаһ Тәгалә менә шушы малы үзендә калдыруны аңа хайырлы дип уйламагыз ди. Бәл хуа шаррул лахум ди. Бу алар өчен явызлык ди. Саютавакуна бима бахилу бихи яумал кыямах ди. Һәм аның ди шушы кымсызланып бирми калдырган малы ди, кыямәттә аның муенына уралыр ди. Менә бу хадистә килә йылан рәвешендә ди. Йылан рәвешендә ди. Менә шуңа күрә җәмәгать зәкәтеңне санаганнан соң, менә шушы өлеше бел, это не твое. Бу синеке түгел. Әгәр дә ул синең банк счетыңда, кесәңдә, матрас астында бу өлеш чыкмый икән, бу кеше малы, бу мохтаҗларның малы, бу мискиннәрнең малы, бу синеке түгел, бу синең өчен харам мал. Шуңа күрә аны чыгарырга кирәк. Аллаһ Тәгалә белән шаярырга ярамый. Шулай ук җәмәгать зәкәт кайсы маллардан бирелә? Күбесе, бик күп кеше белми. Сөйләшә башлагач, менә минем квартирам бар, менә балаларга квартира алып куйган, мин бит аннан да зәкәтне бирәм ди. Әлбәттә, күбрәк бирсәң яхшы, ләкин ул квартирадан зәкәт бирелми. Машинадан зәкәт бирелми. Каядыр дачам бар, Сочида алып куйган идем, тагын каядыр. Әгәр дә ул синең мөлкәтең икән, товар түгел икән, балардан зәкәт бирелми. Күп кеше нәрсәдән зәкәт бирәсен белми. Шуңа күрә яки күбрәк бирә, яки әзрәк бирә, чөнки белми нәрсәдән бирә. Шуңа күрә, әгәр дә синең бүген малың, акчаң, бу инде иң җиңеле, товарларга кирип китмибез. Наличкаң дип әйтик, счетта булган акчаң, синең диния нәзарәте куйды 85 грамм алтын 535 мең. Менә шушы 535 меңгә тулды икән, димәк синең нисап кирде. Хәзер үтәргә тиеш 1 ел. 1 ел үтеп, 1 ел эчендә төшмәде икән нисаптан, артты күбәйде икән, син 1 елдан соң налогыңны түләргә тиеш. Син зәкәтеңне бирергә тиеш. Телисеңме, теләмисеңме? Менә шуңа күрә бу җәмәгать Аллаһы Тәгалә куйган. Әлхәмдүлилләh, кемнәргә бирергә? Бүген бөтен мөмкинлек бар. Россиядә булсынмы? Кавказ белән бик нык аралашабыз, бу мәсьәләдә тәҗрибә алышабыз. Татарстанда бүген фондларыбыз яхшы фондлар, ышанычлы фондлар, ниндидер пирамидалар, Мавроди ниләре түгел. Ышанычлы үзебезнең егетләребез оештырган оешмалар эшләп килә. Без, мәсәлән, үзебезнең мәчетебез, мөхтәсибәтебез белән бөтенесе белән дә хезмәттәшлек итәбез. Әлхәмдүлилләh, матур итеп эшлибез диния нәзарәтенең зәкәт комитеты белән. Карагыз, СВОга ничә миллион, дистәләрчә миллион акча җыелды егетләргә, үзебезнең намаз укучы егетләргә формалар алынды, ризыклар, хәләл ризыклар китте. Бүген дә күпме финиклар, ураза тотканда башкалары китеп бара. Алар белән бик яхшы эшлибез. Сфера в будущее, менә бу Палестинага акча җыйганда алар белән ничек матур итеп эшләдек. Булыш булсынмы, сәбил булсынмы, ният булсынмы, менә бу ният белән хәзер без бергәләп башлый бер проектыбызны алып барабыз. 10 мохтаҗга 10 йорт салабыз 1 ел эчендә. Ул бит шушы проектны гына алсаң да, ул елына 50 миллион акча китә. Әлхәмдүлилләh, егетләребез ышанычлы. Бөтен нәрсә күренә, бөтен нәрсә тәртиптә. Шуңа күрә без алар белән бергә эшлибез. Әле үзебез фондны ачырбызмы, юкмы карарбыз, ләкин бөтенесе белән дә хезмәттәшлек итәбез. Шуңа күрә бүген мохтаҗларны табу, аларны үзләренә бирүме, фонд аша бирүме, бөтен мөмкинлек бар. Хәтта кемдер теле икән, китереп бирә бухгалтериягә мәчетнең, мин имам буларак әйтәм, без бер качанда мәчет акчасы белән зәкәт акчасын бутамыйбыз. Фидия аерым җыела, фитра аерым җыела һәм аерым бирелә. Мәчет кирәк яракларына зәкәт акчасын тотырга ярамый. Кая зәкәт килде әле, Юсуф хәзрәтләргә зарплата бирә. Зарплата буларак зәкәтне бирергә ярамый. Зәкәтнең үз хуҗалары бар. Biz аны туплыйбыз һәм махсус җибәрәбез. Бу фондтан янамында бирәбез, монда үй янган-монсына бирәбез. Шуңа күрә мәчет акчасы белән зәкәт акчасын бутарга ярамый. Бу дөрес түгел, бу әманәткә хыянәт була.
Каралы безнең койма ауган иде, койма тоттык әле закат акчасына дөрес түгел. Кайлы электр түләргә акчабыз юк иде, электрга түли, газга түли, дөрес түгел. Бу хыянат. Моны имамнар белеп торга тиеш, безне күп имамнар тыңлый, YouTube аша. Шуңа күрә бу шаян әйбер түгел. Алдың икән әманәтне, син аны тапшырырга тиеш. Ләкин бөтен мөмкинлек бар. Һәм инде җәмәгать Аллаһның рәхмәтендә булсын. Менә шушы закатларын бирүче, динебезгә хезмәт итүче, бүгенге фитнәле заманда халал сәүдәсен алып баручы, харамга кирмиче яшәгән кардәшләребездән. Аллаһ разый булсын. Аллаһ аларга ярдәм бирсен. Аллаһ Тәгалә аларның закатларын кабул итсен. Аллаһ Тәгалә аларга тагын да бәрәкәтле, тагын да хәерле эшләр бирсен. Әлхәмдүлилләh. Безнең егетләребез байыган сайын без сөенәбез. Чөнки байыган сайын закатның проценты да арта. Мохтаҗлар да сөенә. Алар мәчетләр салалар, мәдрәсәләр салалар. Әлхәмдүлилләh, шәкертләргә булышалар. Башка хәерле эшләрдә катнашалар. Шуңа күрә без шатланабыз. Каратыгы байтак ки байып бетте инде дип, аның кыйбатлы машинасына карап йөрәкләребез сызланса, без өммәткә хыянат итүчеләр булабыз. Без шатланырга тиеш. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә хәерле безгә хезмәтчеләребез, динебезгә хезмәтчеләребез бирсен, Раббим безгә бәрәкәт бирсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.